Юғалғандар. Бірер нәрсе бармы? Бірер нәрсе бармы деп сұрап барасыңмы? Үмітсіз көрінгеніме ғафу етіңіз. Ләкин пилотны кабинадан кесіп алғанша, ул трансиверні эшләтеп җибәрмәсәк, безне беркем дә таба алмас диде. Демәк, бірер нәрсе бармы? Юк. Яхшы. Медрәфтә нишләдең? Аңларсың дип уйладым. Ширлей башладым. Кустым. Сәфәргә бердән-бер сизелерлек өлешем. Юк. Син барганга шатмын, Чарли. Һәр сәфәргә куркак кирәк. Син куркак түгел. Сез тәртиптәме, әфәнде? Мин әйбәт. Рәхмәт. Сезгә су китермәскәме, Мин яки... тәртиптә. Рәхмәт. Зинһар. Яхшы. Ғафу итегез. Аңа чыннан да барга кирәк дип уйлыйм. Әфәнде, гафу итегез. Әфәнде, гафу итегез. Гафу итегез. Ханымнар һәм әфәнделәр, капитан кайышларны беркетергә билгесен кушты. Зинһар, урыннарыгызга кайтыгыз һәм кайышларны беркетегез. Әфәнде, сез тәртиптәме? Бер минут көтегез. Бер минут көтегез. Ишекне ачуыгызны сорыйм. Ишекне ачыгыз, әфәнде. Әфәнде. Без киемнәрне айырабыз, тәртиплибез аларны. Күрәм, букчаңны тапкансың. Әйдә безгә булышырга телисеңме? Юк шул. Вакытыгызны бушка сарыф итәсез. Алар килә. Ул дус егетеңме? Минем абый. Бун. Кешелеккә Аллаһ бүләге.